Эфирда Апас хәбәрләре. Студияда Гөлнара Сыңгатуллина. Хәерле кич, исәнмесез? Без сезне районда узучы иң соңгы яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Чыгарылышыбызның төп темалары. Илебез, республикабыз, районыбыз ныклы адымнар белән алга бара. Җирлегебездә нәтиҗәгә эшлибез. Хисап программа форумы узды. Туган якны өйрәнү музее, Апас мәктәбе, Кыштаулы авылы мәдәният йорты төзекләнә. Латыйпов Кадыр бай йортында да реставрация эшләре бара. Апаста яңа табиблар һәм медицина психологы, Кыштаулында яңа фельдшер, район үзәк хастаханәсе яңа табиблар белән тулылана. Апаска эш сәфәре белән Россия Дәүләт Думасының Иктисади сәясәт комитеты рәисе Максим Топилин килде. Ул еңелек район башлыгы Айрат Җиһаншин белән берлектә Апас туган якны өйрәнү музеенда баручы капиталь цикләндерү эшләре белән танышты. В нашем районе окопные работы уже велись в годы Великой Отечественной войны. И вот поэтому мы здесь вот такой инсталляционный, экспозиционный уголок будет. Апас туган якны өйрәнү музеенда федераль программа нигезендә капиталь цикләндерү эшләре дәвам итә. Бүген музей бинасында киң күләмле яңарту эшләре алып барыла. Төзекләндерү махсус дизайн проект нигезендә башкарыла. Бинаның түбәсе тулысынча яңартылган, фасадын тышлау һәм эчке бизәү эшләре тәмамлану алдында тора. Музей җитәкчесе Лилия Набиуллина сүзләренчә, төзелеш эшләренең якынча 80% инде башкарылган. Агымдагы елның октябрь аенда төзелеш монтаж эшләрен тулысынча тәмамлау планлаштырыла. Киләсе 2027 елга музей заманча җиһазлар белән тәэмин ителәчәк. Яңа экспозицияләр урнаштырылачак. Район советының утырышлар залы. Апас районында махсус хәрби операциядә катнашкан һәм һәлак булган райондашларның якыннарына, шулай ук хәрби операция ветераннарына дәүләт бүләкләре тапшырыла. 2026 ел Россиядә халыклар бердәмлеге елы, Татарстанда хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы елы дип игълан ителде. Чарада Югары Акхуҗа авылында туып үскән Илдар Нигъмәтуллинның әти-әнисенә, улының дәүләт бүләкләре, кыюлык өчен медале һәм Изге Георгий орденының 4-нче дәрәҗә Георгий тәресе билгесе тапшырылды. Илдар Нигъмәтуллин 2025 елның 9 гыйнварыннан хәбәрсез югалган дип санала. Апас бистәсендә яшәүче махсус хәрби операция ветераны Рамил Фәттахов батырлык ордены белән бүләкләнде. Райондашларыбыз Олег Ларин һәм Зуркүкүз авылыннан Динар Әскәров та һәлак булганнан соң батырлык орденына ия райондашларыбыз. Чтобы были едины, идет специальная военная операция для тех ребят, которые выполняют специальную военную операцию, чтить их память, соответственно, всегда быть вместе с ними. И те ребята, которые, соответственно, мы с вами уже совместно дали землю, вспомнить, чтить их, то, что они защищали нашу страну. Я хочу еще раз поблагодарить всех вас. Не один раз уже ездим с гуманитарной помощью и нашим ребятам, которые выполняют специальную военную операцию. От них только слова благодарности, то, что в этот период проведения все поддерживаем, ощущают поддержку нашу. Это вот поддерживая и помогая им, и поддерживая их семьи, я считаю, можно добиться победы нашей. Поэтому каждый вклад, каждого из нас это очень важно для целостности нашей страны, для победы нашей страны. Поэтому еще раз всех хочу поблагодарить. Ну и еще раз всем хочу сказать, тех ребят, которые с нами нет, и те, которые вернулись, вернутся, всегда будем помнить то, что они внесли огромный вклад в целостность нашей страны, в нашу победу. Максим Топилин хәрбиләрнең гаиләләренә һәм ветераннарга ихтирам сүзләрен җиткерде. Аларның батырлыгын ил тарихында лаеклы урын алып торачагын билгеләп үтте. И помним, и постоянно, каждый день, наверное, своими поступками, своими делами, те, кто находится здесь, в Апастово, в России, на своих рабочих местах, мысленно делаем все, чтобы наша страна одержала победу, чтобы это было как можно быстрее. Ребята уходят из жизни, погибают, отдают жизнь за нашу страну, за нашу победу. Светлая им память. И тем, кто приходит, мы должны уделять
самое пристальное внимание с точки зрения здравоохранения, с точки зрения реабилитации, с точки зрения их возвращения в жизнь, их работы, достойной работы, с тем, чтобы как можно быстрее они забыли те неприятные как моменты, жуткие моменты в своей жизни. Районның көмеш волонтерларына да олы хөрмәт күрсәтелде. Россия Дәүләт Думасының Иктисади сәясәт комитеты рәисе Максим Топилин Апас районының көмеш волонтерлары белән очрашып, аларның фидакар хезмәтенә югары бәя бирде. Фәрештәләрнең алтын куллары бөтен Россия волонтерлар хәрәкәте кысаларында эшләп килүче районның көмеш волонтерлар төркеме бүген изге күңелле, оста куллы райондашларны берләштерә. Аларның сафы елдан-ел киңәя, ватан сагында торучы егетләргә ярдәм итәргә теләүчеләр саны артагына бара. Вот такие пончи. И я недавно сама слышала по телевидению, как боец говорил, мы Константиновку брали ночью в понче. Максим Топилин ихлас рәхмәт сүзләрен җиткереп, иң актив булган көмеш волонтерларга рәхмәт хатлары тапшырды. Очрашуда район башлыгы Айрат Җиһаншында волонтерларга хөрмәтен белдереп, рәхмәт хатлары белән бүләкләде. Ул районда алып барылган әлеге изге эшнең әһәмиятен билгеләп үтте. Алга таба да бердәм булып хезмәт итәргә чакырды. Всем отдельно слова благодарности, то, что вы один из тех, которые вовлечены, как бы сказать, в потребности ребят, которые как бы требуются. Начинали здесь просто из маленького пошива из сетки, наверное. Да, Савик? Лассетные сетки, да, простые. Потом дальше, сегодняшний день уже сколько один лист, наверное, не набивается, сколько как бы позиций продукции делается. Благодаря вовлеченности, контакту, вот это вот результат благодарности, флаг, это вот некий такой штаб победы, можно сказать, здесь уже формировался. Только хочу сказать, вот благодаря вам можно принести победу. Барамзада Бекзурахмат. Мы говорим много, что куем победу, пытаемся много что сделать, работают военные производства, но это все, что делается в силу обязанностей, в силу того, что работа, выделяются средства, страна финансирует оборонный заказ, а вы все это делаете просто от своего сердца, просто потому что вы по-другому не можете в свободное время или по зову души. Поэтому вот, мне кажется, что победа куется именно такими руками. Апас районында бердәм Россия җирле бүлекчәсенең нәтиҗәгә эшлибез хисап программа форумы узды. Анда Апас муниципаль районының 2021-2026 еллардагы эшчәнлеккә йомгак ясалды. Ирешелгән нәтиҗәләр барланды һәм алдагы бурычлар билгеләнде. Отремонтированы дороги, школы, детские сады, школьные пищеблоки, сельский дом культуры, открытый центр «Точка роста». Среди ключевых инвестиционных проектов района это строительство птицефабрики «Яротель» Апасова совместно с холдинговой компанией «Акбарс». В рамках республиканской программы капитального ремонта образовательных учреждений выполнен капитальный ремонт второго этапа Апасовской средней общеобразовательной школы, пищеблока Бакырчинской основной общеобразовательной школы и Апасовского аграрного колледжа. Также проведен капитальный ремонт Черемшанской сельской дом культуры. По федеральной программе комплекса развития сельских территорий по ГТА Апасова завершено строительство детского сада на 80 мест. В 2025 году открыт современный крытый манеж по настольному теннису в Апасово с оборудованными кабинетами и спортивным залом. Форумга районның Бердәм Россия партиясе активы, депутатлар, предприятие һәм оешма җитәкчеләре, сәламәтлек саклау, спорт, мәдәният учреждениеләре хезмәткәрләре, хезмәт династияләре вәкилләре, һөнәри конкурсларда җиңүчеләр, профсоюзлар, волонтерлык берләшмәләре, махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм аларның гаилә әгъзалары җыелды. В рамках национальных проектов проведен капитальный ремонт отдела Центра занятости населения и отремонтированы 6 фельдшерско-акушерских пунктов. По программе развития общественных пространств выполнено устройство освещения Центрального парка. В рамках программы «Чистая вода» и модернизации коммунальной инфраструктуры реконструированы и построены сети водоснабжения в 4 населенных пунктах. Также проведены проектированы сети водоснабжения в 3 населенных пунктах за последние только годы. В дорожно-строительной сфере объем работ в 2025 году выполнен в полном объеме. В
Высоких результатов достигли в ПГТ Апасова и Табарчевских сельских поселений в конкурсе лучших муниципальных практик. ПГТ Апасова занял 2 место в номинации «Градостроительной политики», а Табарчевских сельских поселений 5 место в номинации «Повышение эффективности в управлении территорией». Холык программасы 2021 елның августында кабул ителде. Ул партияга ил гражданнарыннан килгән 2,5 миллионга якын тәкъдим һәм мөрәҗәгать нигезендә формалаштырылган. Тормышның барлык өлкәләрен кулашлаган стратегик документ булып тора. В течение 5 лет я считаю, что это очень важно, исходя из тех возможностей, которые у нас есть, мы реализуем проекты, которые нам доводят граждане. Ну вот коллеги мои рассказали о том, что происходит в районе, то, что происходит в республике. Действительно, мне кажется, что и дороги, и система здравоохранения, и все, что связано с ремонтом школ, с ремонтом детских садов, это новая программа, с формированием инфраструктуры для спорта, новые спортивные площадки, новые бассейны, новые детские лагеря, их реконструкция. Все это постепенно, казалось бы, не такими большими шагами, как хотелось бы, но вместе с тем формируют тот уклад, те настроения, те условия жизни, которые мы с вами сами формируем как цель для действий исполнительной власти. Россия Дәүләт Думасының Иктисади сәясәт комитеты рәисе Максим Топилин Апас район үзәк хастаханәсе коллективы белән дә эшлекле очрашу үткәрде. Чарада район башлыгы Айра Җиһаншин, табиблар һәм шәфкать туташлары катнашты. Очрашу барышында район үзәк хастаханәсенең баш табибы Алевтина Киримова соңгы 5 елда районның сәламәтлек саклау өлкәсендә башкарылган эшләр турында чыгыш ясады. У нас принято на работу 2 новых сотрудника, это врач-хирург и врач-анестезиолог-реаниматолог. И также с сегодняшнего дня наша сотрудница получила высшее образование, с сегодняшнего дня принята медицинским психологом. Кроме того, у нас обучаются 66 студентов, которые получили целевое направление от района. В этом году 5 человек получили высшее медицинское образование, 4 по профилю лечебное дело и 1 по профилю педиатрия. 1 врач возвращается в район в качестве участкового терапевта и 4 специалиста поступают в ординатуру. Для привлечения и сохранения кадров особенно важно решение жилищного вопроса. В 2026 году в районе построен и сдан в эксплуатацию новый 24-квартирный дом. Он был возведен за счет инвестиций Госжилфонда при Раисе Республики Татарстан в рамках республиканской программы соципотеки. Среди новоселов есть и 3 наших сотрудников, которые переехали, чтобы трудиться в Апасовск ЦРБ. Кроме того, в районе имеется возможность для выделения земельных участков медработникам для строительства жилых домов. Алевтина Киримова Апаска килеп эшләүче эш медицина хезмәткәрен торак белән тәэмин иткән өчен рәхмәтен белдерде. Очрашуда соңгы елларда медицина учреждениеләрендә үткәрелгән капиталь ремонтлар һәм төзелгән яңа объектлар турында да сөйләнде. В рамках федерально-региональных программ модернизации первичного звена здравоохранения в период с 23 по 26 годы проведен капитальный ремонт 23 фельдшерско-акушерских пунктов на общую сумму более 39 миллионов рублей. Построены и введены в эксплуатацию с 2012 по 2025 год 17 ФАП и 1 врачебная амбулатория, и также патологоанатомическое отделение. В 2024 году, как вы знаете, проведена реконструкция здания бывшего ФБУС, где сейчас работает детское отделение и детская поликлиника. Кроме того, ежегодно приобретается Министерством здравоохранения медицинское оборудование в прошлом году почти на 7 миллионов рублей было закуплено оборудование и был вручен автомобиль скорой медицинской помощи класса Б стоимостью 4 миллиона 424 тысячи рублей. Яшь белгечләрнең районыбызда төпләнеп калуы өчен мөмкин булганның барысын да эшләячәкбез. Аларга һәрвакыт ярдәм итәргә тырышачакбыз, диде район башлыгы Айрат Җиһаншин. Здоровье наших жителей – это прежде всего, тем более вы сами знаете, какая необходимость помощи. Будем, соответственно, работать в части оснащения оборудования, современных оборудований и связь. Вот я всегда говорил то, что культуру, традицию, проведение
не только обращаться у населения, надо рождать то, что когда заболели, а профилактических мероприятий, которые нужно проводить, тоже нужно вводить. И в первую очередь, сами знаете, лучше меня, выявление на ранних стадиях какой-то болезни, это во многом увеличивает жизнь наших жителей. Максим Тапилинда бүгінгі көндә медицина хезмәткәрләренә ярдәм итүгә юнәлдерелгән федераль һәм республика программаларының гамәлдә булуын билгеләп үтте. Ул район башлыгы белән бергә район үзәк хастаханәсе коллективына җаваплы хезмәтләре өчен рәхмәтен белдерде һәм киләчәктә дә сәламәтлек саклау өлкәсен үстерү, медицина хезмәткәрләренә ярдәм күрсәтү буенча эшнең дәвам итәчәген ассызыклады. В зависимости от того, насколько есть финансовый ресурс, все-таки теперь мы можем делать и ремонты, и покупать оборудование уже не только на федеральном уровне, не только в крупной клинике, но и дотягиваться до Апастова в том числе и до сел, в которых мы открываем фельдшерско-акушерские пункты по нашей народной программе. Районга эш сәфәре белән Татарстан Республикасының баш инвестиция төзелеш идарәсе директоры Илнар Хафизов килде. Район башлыгы белән берлектә алар районда баручы төзелешләр, капиталь цикләндерү эшләре белән танышты. Апас туган якны өйрәнү музеенда, Апас урта мәктәбендә һәм Кыштаулы мәдәният йортында булды. Шулай ук Апаста Латыпов Кадыр бай йортында алып барылучы реставрация эшләрендә карады. Кыштаулы мәдәният йорты бинадагы капиталь цикләндерү эшләре һәм аларның сыйфаты белән республиканың баш инвестиция төзелеш идарәсе директоры Илнар Хафизов, район башлыгы Раҗихан Шин һәм башка җитәкчеләр таныша. Әлеге мәдәният йорты 1987 елда төзелгән. Бинада соңгы тапкыр төзекләндерү эшләре 2010 елда үтә. Бүгенге көндә биредә тышкы яктан да, ички яктан да күләмле хезмәт башкарылган. Ул танымаслык итеп үзгәртелгән. Мәдәният учагында 100 урынлык тамаша залы, китапханә, грим бүлмәсе һәм музей урын алган. Объектта капиталь цикләндерү эшләре инде ахырына якынлашкан. Апаста 19 гасыр ахыры 20 гасыр башында төзелгән мәдәни мирас объекты Латыпов Кадыр бай йортында яңартыла. Төзекләндерү эшләре белән якыннан танышу өчен җитәкчеләр бирегә килде. Бүгенге көндә объектта төзелеш монтаж эшләре якынча 35%-ка тәмам. Ведутся работы по устройству кровли, восстановительные работы по фасаду, вычинка кирпичной кладки, ремонт оконных заполнений, дверных заполнений. Выполнены работы по устройству усиления грунтов, фундаментов, устройству отсечной гидроизоляции и инъектированию трещин. Также в рамках произведенных работ демонтирован аварийный пристрой, ведутся работы по возведению нового кирпичного пристроя и наружной лестницы. Апаста яңа табиблар һәм медицина психологы, Кыштаулында яңа фельдшер. Район үзәк хастаханәсе яңа табиблар белән тулланы. Алдагы сюжетны карыйк. Джахангир Сатторов тумышы белән Таджикстан якларыннан мәктәпне бетергәннән соң 1992 елда ул Таджик дәүләт медицина университетына укырга керә. 1998 елда аны тәмамлый. Башта ул үзләре ягында хастаханәдә эшли, шунда беренче тәҗрибәләрен туплый, хезмәт чыныгуын ала. 2017 елда Россиягә күченеп кайта. 2022 елдан бирле исә Татарстанда яши һәм эшли. В 2017 году переехал в Россию, работал во Владимирской области. Мои дети, также старшие сыновья, тогда были студентами. Мой сын учился в медицинском вузе Яшкаралы, недалеко от Казани. Мы тогда работали, я работал и жили мы во Владимире. У нас, так как дети были студентами, мы переехали в Казань, ближе к детям, ближе к внукам. И вот так и я уже работаю с 22 года по сей день в Татарстане. Бүгенге көндә Джахангир Сатторов Апас үзәк хастаханәсендә эшли. Ул 20 елдан артык хезмәт стажына ия булган анестезиолог, реаниматолог. Переехал в Апасовский район, центральную районную больницу, так как хотелось работать там, где ты больше нужен, твоя профессия больше востребована, и ты больше приносишь пользу людям, обществу. Поэтому и переехали в районную больницу. Я 4 года работал в городе Казани, в госпитале для ветеранов войн. Последние годы я работал во второй городской больнице города Казани.
Фахриддин Ташкуловта район үзәк хастаханәсенә кайткан яңа табиб хезмәт стажы 6 ел. Ул үзе Киргизия якларыннан Пермь һәм Казан дәүләт медицина университетларын тәмамлый. Хирург белгечлеге ала. Бүгенге көндә яңа табиб район үзәк хастаханәсендә әлеге вазифада хезмәт итә. Проработал чуть меньше 6 лет в городе, в поселке типа Алексеевск. С Алексеевска уже, потом уже тут, сюда, Апасовск, ЦРБ. Так, родился в Киргизии по национальности узбек. А в принципе тут хорошо, работа такая же, как в Алексеевске, как бы ничем не отличается. Работа, конечно, особенно сложности бывают иногда. Так люблю эту работу, поэтому готова работать днями, ночами, по неотложке особенностей. Коллектив очень хорошо приняли, прям отлично, и врачебный персонал, и средний персонал, и младший персонал, со всеми уже почти познакомились, если в чем-то какие-то советы нужны, я у них спрашиваю старших коллег, они мне помогают. Вот. Постоянная поддержка и со стороны главного врача, и со стороны начмеда Саусбековича. В любое время созваниваете, если какие-то вопросы возникают. И не всегда говорят, лучше позвоните, хоть ночью. Все такое. Народ, контингент очень хороший тоже, все нормально. Алсу Бәширова томашы белән Загазерно бистәсеннән бүгенге көндә Апаста яши. 2014 елдан бирле район үзәк хастаханәсендә акушерка вазифасын башкара. Һәм менә ул яңа һөнәр үзләштереп, белем алып кайтып, быел үзәк хастаханәдә медицина психолог итеп билгеләнә. Мен психолог вазифасында эшләячәкмен йөкле хатыннар белән. Махсус хәрби операциядә катнашучылар белән, ветераннар белән һәм аларның гаиләләре белән, аларга психологик ярдәм күрсәтү кабинеты эшләячәк. Әле менә яңа гына эшкә керештем. Алла берсә кабинетларына бөтенләй күләп бетергәч, алла берсә яңадан эшли башлыйм, яңа вазифа, минем өчен бөтенесе яңа. Алла берсә яңа эштә, миңа ошар. Килдура Заулы кызы Айсулу Абдрахманова яшь белгеч 4 ел Казан медицина көллиятендә укып, аны тәмамлый һәм туган ягына эшкә кайта. Ул кышта улы авылына фельдшер булып урнаша. Минем исем Айсулу, мин Казанский медицинский колледж бетердем. 4 ел укып, менә туган авылыма эшләргә кайттым, фельдшер булып. Конечно, мы очень рады, что у нас появились новые сотрудники. Во-первых, хочется отметить, что люди уже имеют опыт работы, что очень важно. Ну и уже за небольшой период работы зарекомендовали себя как хорошие специалисты. Видим, что люди знают работу свою, умеют работать. И главное, что есть желание. Меры поддержки имеются. Это меры поддержки у нас получается для докторов. Это земский доктор. Получают люди 1,5 миллиона. Предоставив необходимые документы в Минздрав, как бы идет выплата. Ну и, соответственно, после этого должны отработать минимум 5 лет. Ну, как бы мы, конечно, будем очень рады, если приехали не на 5 лет, а будут и дальше работать в районе, останутся на постоянное место жительства. Ну, еще имеется сейчас новая мера поддержки для докторов, которые приехали из других регионов. А от Раисы Республики есть дополнительная мера поддержки в виде 1 миллиона рублей. Это дефицитных специальностей. Һәр яңа белгечкә дә уңышлар телибез. Алга таба район халкына сыйфатлы медицина ярдәме күрсәтеп эшләргә насыйп булсын. Апас, Кайбыш, Буа, Тәтеш, Кама тамагы районында яшәүчеләр игътибарына. Алтын кул профессиональ тәрәзәләр урнаштыру, югары сыйфатлы материаллар, вакыт белән сыналган технология һәм әлбәттә инде безнең осталарның алтын куллары. Менә ни өчен Алтын кул оешмасының пластик тәрәзәләрен сайларга кирәк. Алтын кул, йортыгызның ныклы чыганагы. Телефон 893 93 96 90 91. Мальчишки называют меня слабым. Сын, настоящая сила, она внутри. Она в знаниях, отваге, упорстве, любви, памяти.
и в нашем единстве. Сила в каждом из нас и в том, что мы делаем вместе. Единый день голосования. Твой голос. Сила России. Апаста һава десанты гаскәрләре көне билгеләп үтелде. Район үзәгендә алар хөрмәтенә салынган һәйкәл янында тантаналы чара узды. Биргә зәңгәр биретле райондашларыбыз җыелды. Гаиләләре, балалары, оныклары белән килүчеләр дә бар иде. Район үзәгендә хәтер чарасы ул һава десант гаскәрләре көне уңаеннан оештырыла. Алар хөрмәтенә салынган һәйкәл янына зәңгәр биретле райондашларыбыз килгән. Аларга хөрмәт белдерелә, изге теләкләр җиткерелә. От всего сердца поздравляю вас с этим торжественным праздником. С Днем образования воздушно-десантных войск. Как бы вас ни называли, крылатая пехота, войска дяди Васи, внуки генерала Маргелова, вы всегда остаетесь примером доблести, чести, мужества. Вы всегда находитесь там, где жарче всего, где сложнее всего. В нашем районе общество десантников оказывает активную помощь при патриотическом воспитании детей, при оказании гуманитарной помощи участникам СВО, при проведении различных мероприятий. Спасибо вам, что никогда не отказываете и всегда участвуете на данных мероприятиях. Десантники вписали немало ярких страниц в историю российской армии. С первого дня своего существования ВДВ стали войсками передового рубежа, способными выполнить любую задачу. За свою богатую историю, которая неразрывно связана с развитием вооруженных сил России, воздушно-десантные войска с достоинством и с честью прошли через все испытания благодаря мужеству и самоотверженности военнослужащих. Шын көңілімнен барыңызды да бүгінгі зор бәйрәм десантшылар күні белән құтлыйм. Барыңызга да исәнлек, саулык, якыннарыгызга, туганнарыгызга тынычлык, ян тынычлыгы, бәхетле, шатлыклы тормыш. Сугышлар бетеп, үзебезнең җегетләребез, абыйларыбыз, энеләребез, әтиләребез, бабайларыбыз үзләренең семьяларына кайтсын иде, Ходай кушып, исән имин. Чара барышында һәлак булучылар 1 минутлык тынлык белән искә алына, һәйкәлгә чәчәкләр куела. 79-дан алып 81 елга хәлек воздушно-десантный войскада служит инде. 56 бригада диген. 56 бригада. Шул безнең районда байтак кына кешеләр бар инде. Бергә дружный, хәзерге вакытта шикелле дружный булды, хәзер дә дружный. Менә үзебезнең бәйрәмебез җиткәннән соң безнең авылда әле безнең часта служит ичә әле Гайнетдин Вәримовый бар. Икенче часта служит ичә Гайнетдин Илшат, Хисмәтуллин безнең авылдан личный үземнең әҗим авылыннан Хисмәтуллин Шәүкәт Тәлгатович бар. Ул бик зур, яхшы, крутой десантный войскада служит. Витебскийда самый көчлесендә инде. Дусларны ерактан кайталар, Мәскәүдән хәтле кайталар иптәшләр. Шулай итеп, 2 августта үзебезнең районыбызның памятник янында очрашып, бер-беребезнең хәлләрне белешеп, исән-сау күрешеп ятабыз. Халимуллин Хаттаб белән бергә призываться ителдек, бергә учебкада булдык, бергә служиттек, бергә кайттык дип әйтергә була. Десантный штурмовой бригада служиттек, 56-нчы бригада 2 ел булып бергә служиттек. Әйбәт кенә үзебезнең туган илгә әйләнеп кайттык, Аллага шөкер. Хәзерге дәвердә дә икәү Хаттаб белән бер-беребезне югалтмыйча шулай дуслаша яшибез. Әйтмим, Гайнетдинов Илшат, Загиев Рәшит югалды инде, безнең арадан китте. Шунысы начар. Инде семьялар белән сөйләшеп, мотор белән яшәп ятабыз. Хөрмәтле райондашлар, бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Мин исә сезнең белән саубулашам. Бар эшләрегездә уң булсын. Исәнлектә күрешик. Апас хәбәрләре.